Лилия Хасанова гомере буе мәктәптә математика укыткан, кичкенәдән артист булырга тели, әмма хыялы лаеклы ялга чыккач кына чынга аша. Ул Камал театры сайтында яңа спектакльдә катнашырга кешеләр җыябыз дигән игъланны күргәч, үзен сынап карарга була. Кастинг аша үтә һәм аңа милли рух ролен бирәләр. Бу рольне шундый эчкерсез итеп, күңелемне биреп, уйнайчагымны каяндыр менә шулай белеп алдылар да, мин ул көнне беләсезме, ышына өйгә кайттым да, өйдәгеләргә әйтәм, беләсезме, миңа нинди роль бирделәр, милли рух ролен. Спектакльдә тамашачылар уйный, аларны кастинг аша сайлап алалар. Теләк белдерүчеләрдән 120 гариза килгән, финалга 12 кеше үтә, араларында бер егет тә бар. Режиссерлары Ксения Шачнева һәм Гөлнара Фазли Әхмәтова. Пьеса дигән нәрсә юк монда. Катнашучылар җыелып, без бик озак әңгәмәләр алып бардык, төрле темаларга сөйләштек. Һәм шул әңгәмәләр нигезендә спектакль барлыкка килде. Театрның яңа урынга күченүе турындагы яңалык халыкны аптырашка салды. Камал театрындагылар яңа бинага күчү турында тамашачыларның ни уйлаганын белергә тели. Шуңа ул спектакльнең төп темасы. Биредә катнашучылар үз фикерен белдерә, театрга булган мәхәббәтен сөйли. Миләүшә Имамназарова үзен тугры тамашачы дип атый. Спектакльдә ул экскурсия үткәрүче ролендә. Туризм өлкәсендә эшләгәч, беләм, шушы бина казанлылар өчен, читтән килгән кунаклар өчен бик яткәр шикелле инде. Шуңа күрә шушы проблеманы күтәрәм, нәрсә булыр икән аның белән дип. Спектакльдә монологлар да, җыр-биюләр дә кулланылган. Премьера театрның репертуарына кертелгән, чираттагысы 20 февраль көнне булачак. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.